Hau mahagat selam kanalında kaybola yanlıktarı. Olar ben hedi min dile fazılıvı tanıştıram. Bugünkü temalar hakkında kıtkasa. Asılıvğa kup kalmanı, üsünsü mektep. Bir buatlıq hubir bayramı. Kuldarınan bal dama aytama. Rayında sosial obyektar tözeu davam ete. Yanırak Bürübay aulında fizkultura hauqtıru kompleksi, Akyar aulında tonalıq basseyni asılıp bar rayon halkın kıvandırdı. Әлеге мәлдә иң зур объектта Акъяр авылында урынлашкан өсөнсө мәктәптә төзелеш эшләре адагына якынлаша. Тулырак киләһе язмала. У нас вот беговая дорожка вокруг вот волейбольный, баскетбольный и детские площадки. Вот они все будут резиновым покрытием вот такой сеты. Бындай объект башка бер ердә лә юк дип горурланып һөйләй генераль подрядчы Рафаэль Исмагыйлов. Әлеге мәлдә Акъяр авылында урнашкан полилингваль мәктәп янында һәм бинасындагы эшләр 90%-ка якын үтәлгән. Мәктәп янында территорияны төзекләндерү эшләре бара. Асфальт яйла, балалар мәйданчыктарына бетон һалына. Бу эшләр тәмамлангас, резина япма һалынасак. Кирәкле җиһазлар, корамалдар әзер. По благоустройству у нас детские площадки, основное резиновое покрытие. Вперед мы делаем бетонные работы. Сегодняшний день бетонная работа сделана на 90%. Осталась беговая дорожка и футбольные площадки. Основные детские площадки под резиновым покрытием, они готовы. Резиновые покрытия мы через неделю начинаем. Сегодняшний день основная работает электрики, вентиляционщики, слаботочники, лифтеры. Ну, готовность где-то 90%. Осталось 10-15% доделывать. Трудимся, готовимся. Вчера был стройнадзор. Замечания были, но маленькие. Но в основном все проходит по нормам, по ГОСТу. Бина әсендә әле эштәр кайнай. Төзүчеләр эске бидәүчләре менән бирәттән мәктәп җиһазларын корып кабинеттарга урынлаштыра. Санитар һәм йыуыну бүлмәләрендә кирәкле җиһазлар куелган. Елләтеү электр системаһы буенча эштәр дәвам итә. Әйтергә кирәк, 550 урынга исәпләнгән буласак мәктәпкә әлеге мәлдә 415 бала укырга алынган. Укытучылардан эшкә урынлашу буенча гариза кабул итү дәвам итә. 2% укытучылар менән һөйләшелгән, әле официаль рәвештә алар безгә эшкә алынмаган әле. Ул август айында буласак, әле асыкланып бетмәгән фәндәр бар. Мәсәлән, информатика укытучысы безгә әле талап ителә, шулай ук гаризалар кабул итәбез, кабул итүдә һаман да дәвам итәбез. Математика, рус теле, физика фәндәре буенча гаризаларды кабул итүдә дәвам итәбез. Калган предметтар буенча укытучылар тулыһынча комплектланган. Акъяр авылында урынлашкан полилингваль мәктәп 2020-2025 елдарга авыл биләмәләрен үстерү федераль комплекслы программаһа сиктәрендә төзелә. Әлегә төзелеш эшләрен вакытында тамамлау өчен бар шарттар да булдырылган. Материал етерлек, эшчеләрдә кытлык юк дип ышандыра төзүчеләр. Нурия Байгужна, Винят Улыбаев, Гүлнасурина, яңалыклар хезмәте. Яңырак Акъяр авылында яшәүче Фәтхулла Юламанов үзенең 100 яшьлек юбилеен билдәләп үтте. Ветеран Олатайды туган көне менән котларга тугандары, якындары йыйылды. Безнең иҗади төркем дә 100 яшькә етеү серләре белән танышты. Бөек Ватан һугышы ветераны Фәтхулла Әхлиулла улы районыбызның озын гомерле кешеләренең береһе. Яңырак уга 100 яшь тулды. Бер буатлы гомер дәверендә нинди генә һынаулар үтмәй Олатай. Тик ул авырлыктарга бирешмәй, һынмай тормыш юлыннан ныклы атлай. 18 яшендә генә фронтка алына. Сталинград өчен алышта катнашып, каты яралана. Туган ягына тик 30 яшендә генә кайтырга насип була уга. Иртән сак торам да физкультура эшләдем. Кискәлә эшләдем. Кайгыр вакытта төш вакытта эшләй торгайдым. Шулы белән баягы аякта әзерәк йомышарып, кешләп йөреп китәм бит инде. 100 ел яшәгәнмен, Аллага шөкер. 1954 елда Гәүһәр исемле кызга өйләнеп, 58 ел матур тормош көтәләр. 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүген Олатайның янында якындары балалары. Ул бәхетле картатай. Уның 8 ен-янсәре һәм 5 бүлә-бүләсәләре бар. Хөрмәтле ветеранды район халкы ла кадерләп, төрле сараларга сагырып, байрамдар белән тәбрикләп тора. Сынапта бит агай
Şul teklim ağır yıllarga turu kele. Ağır anın tırmışı bulan kıyımlık onu zakalat etken. Şunun ısın ol, hazır, şul teklim matur. Min anı ışında yübeleyimden kutlayım. Isın kumilden ağa haulık dileyim. Kalganı bütühle baranım. Tolganları, balaları, yeğenseleri, kurşuları bütühle onu hürmet edip olatay, ağay tepkine duralar. Uramda ütheler, her biri tuktap anı arkanın hüyüp giteler. Balagok yaratalar anı. Sınav da şul teklim hükümlü bir veteranı var. Hoş ısırı, hoştan hongı, hınavlarda eğitip bitirlik, hana bitirlik tuğul. Anı hılay gör etmeğen bir kim gəli. Buğungı buğungı gala, artabangı buğundar gala. Hılay gör etmeğen anda yazmıştı. Şimdi şunday ne der hınavlar ötüp hınmağan, hınmağan kişi. Olmana karşı agin hamak buğundan kişi etip etirge mümkün. Özünün ana şul hırıs neyi bilen, karakteri bilen. Selamet turmuş, ana kişiliklilik, ol yavuz bulmau, ana şul motor etip odak yaşamının sebebi de böyle. 100 yaşka tiklim yaşarga kim gine tilemeydir. Eserdere onun yabay, selamet turmuş alı baru hem fizik günü gözer işlev. Oşu qağidelerge ğumir boyu tuğru bulgan Fethullah Yulamanov yaşlarga ölgü bulup tura. Aldağı kündarda lauğa nıqlı haulıq, ruh kütarenkilige, tuğandara hem yaqındara yıllığın tuyup, yaşavın tilerge qala. Nuriya Baygujna, Elnur Kırımğuzhin, Gülnar Surina, Yağınlıqtar Xizmeti, Akyar Aulı. 25 iyul bütün dünyada kulinardar günü bildelendi. Rayonubada bu ülkele bir kop xojabikeler yen hızganıp iş alıp bara. Şulardın birisi Akyar Aulında yaşavsi Zülfiye Süleymanova. Ол бешірген тәмлі бәліштерді, сәк-сәкті, біздің жәді түркім де тәмліп қайтты. Әсей атайымнан қасып, сапытуға оқырға бардым бір елға. Поварға оқырға бардым бір ел шында оқтаным. Көңіл қошуын тыңлаған Зүлфия Сүлейманова өзінің ер сақтағы адымын қазір тек көліп күні қатырлай. 5 жыл әлік хобби хамақ башланған іш әлігі мәлді еңге қуанысқан түгіл келімді келтірі. Ошо менин яраткан һөнөрүм, мен бешерге яратам, деп шатланып һөйлөй Оңгат Хожабекем. Ошол бир ел окканым да, бир елден соң Сибайда иктисад колледжинде окканым мен. Шунда коммерция в торговле деген профессия алдым, мынага профильный немек менеджер весь бүттә бергә инде. Шунда окуп сыктым да, но профессия буенча вообще эшләмәдем мен. Үземсә ошол азакка өсөнсө баламан декретта отырганда, алдан да бешеренә торганым. Шул 4 өсөнсө мен отырганда курслар өтүп, интернеттен рецептлар карап, шуларды бешерип, үйрөнүп, шан эсей аргалаветинде бейимнер менен дегустация эшлейбиз. Тәмлекестерин матур келип сыккан үчүн бешерген сакта бар көңүлүңдү алып ишлерге, һәм шул ук вакытта жоопкулукту да унутмау зарур. Өзүңө бешерген көк бешерерге белиштердин эслигин яллемей халырга керек деп ханай Зүлфия. Шуга ал заказдар арткандан артагына бара. Оста қолы қатындың бұл шоғылын ғайләхі яқындары ла хоплап дәртләндіріп тұра. Олар оның тәуге тәмләп қараусылары. Ол рәхәтләніп бірінсі, екінсі блюдаларла түрліләндіріп бүті көңілін халып бісірі. Бісірі бүткіз, бүттерге матур етіп көліп, әрі бітәбеді сақырып, хайлай. Келхен қамыр асынан бірей яңы тәмлікес бісірген бұғатығы. Sonra bir birinci bulup avut etmedi indi. Kumalak, esetip, ilk megen de bir sıra ol. Doğur beliş, uak beliş, bugü bediye, kıtta bayi kıvık asodarla edirley. İşlehen pribül kilirlik tokı gaz tirehen dökünü boyu doğru gerek. Asobiyen onu bağır hakta beşirehen, onu bit mayın hıvutahın, kiri kaynatahın, şaytı bitin bağır hak beşirehen gönü künü boyu durahın. Sek-sekte tozu Элек мен хәзер тоже өйрәнеп алдым. Нима? Бер шәрләп, ошо айтып кыркып торам да, көне бой вакыт үтә торган, шул блогерлардан блогер дип 30 ел эшләгән кешеннән алдым инде. Ул уже үзенең цехын алган, ашкан ул катын. Шуннан курс алып,
Sonda ana kurdum seksekte o tiz gene işleganın sonan öğrenip aldım. Күңелегезгә яткан эште хайлаһагыз, гомер буена бер көн дә эшләмәйсәкегез, дип әйтеп калдырган борынгы фикерләүсе һәм философ Конфуций. Яраткан һөнәреңне тапһаң, героебыз һымак барыһында булдырып була. Эшеңә өлгерәһәң, гаиләң дә караулы, өйең дә бөтен буласак. Нурия Байгужна, Эльнур Кырымгужин, Яңалыктар хезмәте, Акъяр авылы. Футбол дөньядагы иң популяр спорт төрләренең береһе. Яңарак Ивановка авылында мини-футбол буенча ярыш үткәрелде. Ауруга ярдәм итеп исемләнгән хәйрия бәйгеһенә 6 команда йыйылды. Уеннар сәмле, мауыктыргыз барды. Бер командала бирешергә теләмәне. Һөҙөмтәлә иң яхшы команда уенын күрһәтеп, Подольск спортсылары беренсе урынды яуланы. Бурыбайдар икенсе, өсөнсө урынга Ивановка авылы командаһы сыҡты. Еңеүселәр сараны ойоштырыусы һәм спонсорлары Вилдан Тиләканов һәм Әхәт Турымтаев ҡулынан ҡиммәтле бүләктәр алды. Мини футболда йыйылган акча 22 000 сум ауруга ярдәм ит хәйрия фондына күсерелде. Районыбыздың Акнадар авылы яшьләре волейбол уенына гашык. Яраткан шөгыльләре ошо спорт төрү буенча ярыштар үткәрүгә әйләнгән. Бер нисә ел дәвамында авыл янында аккан бер мәт елгаһы буенда районыбыздың гына түгел, күрше райондардан килгән спортсылар бер-береһе менән көс һынаша. Быйыл Акнадар авылы күсмә кубогына 4 команда дәгъва итте. Уйындар бик сәмле, дәртле барды. Һөҙөмтәлә беренсе урынды Иҫке Сибай ауылы егеттәре яуланы. Икенсе урын Баймаҡ районының Әхмәр ауылы спортсыларында. Аҡнадарҙар өсөнсө һәм Татар Үҙәк Бүребай йылма командаһы дүртенсе булды. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылыш тамам. Хәйерле ял көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ!